Халык сәнгате һәм мәдәни мирасын саклау елында гореф-гадәтләрне, йола бәйрәмнәрне уздыру аеруча күмәк салды. Быел илебезнең 58 төбәгендә һәм дөньяның 35 илендә Сабан туе үткәрелде. Бу әлбәттә беренче чиратта Татарстан Республикасы җитәкчелеге ярдәме белән башкарыла. Тулырак Мөршидә Җиһан язмасында. Тарихта шулай килеп чыккан, татарларның берләшүе өчен җаваплылык хәзерге Татарстанга йөкләнгән дип язган иде Рөстәм Миңнеханов халыкка юллап татарлар традицияләргә тугрылык, киләчәккә ышаныч мәкаләсендә. Чыннан да, дөнья буйлап сибелеп яшәгән татарларның кыйбласы Казан, татарлар яшәгән төбәкләрдә Татарстан кунаклары иң кадерлесе. Нәкъ шундый кадерле кунак итеп көтеп алдылар Татарстан президентын Токташ якташлары. 12-нче бөтен Россия авыл Сабан туе быел Мордовия Республикасының Аксенова авылында узды. Без менә бу матур җирлектә үзебезнең татар халкының иң яраткан бәйрәме Сабан туе бәйрәмен үткәрәбез. Әлбәттә, зур рәхмәтләр менә бу җирлектән хуҗаларына, Артем Алексей улына, аның командасына һәм Татарстаннан килгән артистларга, мондагы артистларга. Әлбәттә, бу безнең көтеп алган зур бәйрәм. Сезнең һәммәгезгә дә исәнлек, саулык, бәйрәмнәрегез матур булсын, күрешергә насыйп булсын. Бәйрәм белән сезне. Мордовия башлыгы Артем Здунов Сабан туена әзерлекне Мөслимдә күреп кайткач ук башлаган. Нәтиҗәсе күз алдында. Милли бәйрәм Россиянең 24 төбәген берләштергән иң зур делегация Татарстаннан. Без Мордовия Республикасында Саранск шәһәрендә беренче тапкыр менә шушы бәйрәм уңаеннан килдек. Сабан туе бит инде ул безнең Татарстанда гына түгел, башка республикаларда гына түгел, чит илләрдә дә билгеләп үтелә. Шуңа күрә бу бәйрәмдә без бик рәхәтләнеп катнашабыз һәм бу бәйрәм бөтен халыкларны шулай якынайтыр өчен, таныштырыр өчен һәм инде бергә берләштерә торган шундый зур матур бәйрәм. Сабан туеның купшы итеп оештырылуын, аеруча аның милләт-ара дуслыкны арттырудагы ролен Мәскәү кунагы да искәртте. Монда бөтен милләтләр бергә җыелып, бөтенебез бергә бу бәйрәмдә биеп, җырлап, күңел ачып, без моннан китәбез рухланып, иманны үстереп, дәртләнеп китәбез. Мондый бәйрәмнәр бик кирәк. Мордовия якташлар татар милли мәдәни мөхтәрияте ачылганга 30 ел узып киткән. Бу төбәкнең атаклы Умырзая ансамбледе яшь буынга тәрбия бирүдә үрнәк. Әнә бит милли мөхиттә үскән балалар ничек оста итеп президентка сорау бирә. Сезнеке беренче Сабан туегыз нәрсә белән исегездә калды? Татарстан делегациясен татар мәдәни үзәкләре эше белән Мордовия башлыгы шәхсән үзе таныштырып йөрде. Мордовия җитәкчелеге төбәктә яшәүче барлык халыкларның гореф-гадәтләренә һәм йолаларына зур хөрмәт белән карый. Аерым алганда Татарстан Республикасы президенты татар иҗтимагый оешмалары эшчәнлегенә ярдәм күрсәткәннәре, татар халкына һәм диненә сак карашлары өчен рәхмәт белдерде. Быел илебезнең 58 төбәгендә һәм дөньяның 35 илендә Сабан туе бәйрәм ителде. Шул исәптән 144 мең татар яшәгән Свердловск өлкәсендә дә. Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнеханов һәм Свердловск өлкәсе губернаторы Евгений Куйвашев 15-нче өлкә Сабан туе бәйрәмендә катнашты. Бәйрәм башланыр алдыннан 2024 елга кадәр Татарстан Республикасы белән Свердловск өлкәсе арасындагы килешүне гамәлгә ашыру буенча чаралар планы имзаланды. Бу уртак эшнең юл картасы. Свердловск өлкәсендә бу эшне җайга салу Татарстан вәкиллегенә йөкләнә. Свердловск өлкәсе безнең стратегик партнерыбыз. Безнең төбәкләрнең үзара продукция һәм хезмәт күрсәтү күләмнәре югары. Без йөк автомобильләре, автобуслар, шиннар, химия продукциясе белән тәэмин итәбез. Номенклатураны киңәйтергә әзер дип билгеләп үтте Татарстан Республикасы президенты очрашу барышында. Әлеге төбәктә төгәлрәге Екатеринбургта шушы көннәрдә Иннопром 2022 халыкара сәнәгать күргәзмәсе ачылды.
Татарстан Республикасының үстендә гадәттәгечә оештырылган сәнәгать потенциалын КАМАЗ, Татэнерго, Раритек Холдинг, Химград кебек эре компанияләр тәкъдим итә. Күргәзмә барышында Рөстәм Миңнехановның берничә эшлекле очрашуы булды. Пермь крае губернаторы Дмитрий Махонин, Костанай өлкәсе хакиме Архимед Мөхәмбәтов белән күреште һәм хезмәттәшлекнең мөмкин булган юнәлешләре билгеләнде. Мөршидә Җихан, Татарстан яңалыклары.